Чираттагы кытлау сәламебез Павловка районы Евлейка авылына аша. Бүген үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Абайдуллин Адылша Аллямулы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны балалары Рита, Рөстәм, Эльмира, кияүләре Ирек, Рифкат, килене Гүзәлия, оныклары Алик, Айгөл, Айдар, Амина, килене Лилия, оныкчалары Ильвина, Азалия, кода-кодагылары, туганнары. Иске Атлаш, Тольятти, Казан, Жигулевск, Магнитогорск, Волгоград, Татаршмалак, Павловка, Яңа Зимница, Алиева авылларыннан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә ашыгам. Сөекле кешебез 1942 елның 23 ноябрендә якты дөньяга аваз сала. Бала чагы дәһшәтле сугыш еллары белән урланган әткәебез бик иртә олыгаеп хезмәткә керешә. Бар гомерен диярлек шофер буларак намуслы хезмәт итүгә багышлый. Кызганычка каршы, олы мәхәббәт белән яшәгән пар канатын ул бик иртә югалта. Бары 66 яшендә әниебез йөрәк авыруыннан вафат булды. 6 ел инде әткәебез ялгызы яшәсә дә, аның ялгызлык хисе татуы турында сөйләп булмый. Чөнки аның янәшәсендә күп санлы бала оныклары бар. Безнең өчен кадерле, иң якын кешебез гомере буе ягымлы, тырыш, хезмәт сөйшән, гомердә авыр сүз әйтеп күңел рәнҗетми. Әтиебезгә 80 яшь тулса да ул тик торырга яратмый. Дөнья хәлләре белән дә даими кызыксынып тора. Газета, журналлар, китаплар күп укый, телевизор карый. Тынгысыз жанлы, гомер буе эшләп күнеккән куллары әле дә эшсез тормый. Бакчада бүген дә әле барысында шәшеп үзе карап үстерә. Барыбызны да җылы карашы, ягымлы сүзе, кайнар чәе, яккан мунчасы белән каршы ала. Үткән гомер аккан су белән бер диләр. Шыннан да шулай икән. Вакытның, елларның үткәнен сизмибез. Каядыр ашыгабыз, нәрсәдер җитми кебек. Баксаң, вакытны, гомерне үзебез куабыз. Әйләнеп артка карасаң, шактый гомер яшәгәнбез икән. Менә безнең әтиебезгә дә 80 яшь. Гаиләдә яхшы әти, әниебезнең ышанычлы, ныклы таянычы булганың өчен, гомер буе намус белән эшләп һәм яшәп безгә үрнәк күрсәткәнең өчен сиңа зур рәхмәт, әти. Әле сау-сәламәт булып, мул тормышта озак еллар яшәргә язсын. Син моңа бик лаек кеше. Әтиебез 100-гә җиткәндә дә дәртле булсын йөрәк тибешең. Матурлардан матурырак булсын гомереңнең калган өлеше. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Адылша Аллямович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, иретең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Кадерле кешем минем, чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием. Һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан айырмасын.
әмәдием Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менім Шын еректен ғұрурланып рәхмет дием әдием Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менім Қадірлі көзлеріңде бәхет нуры себілсін Шатлықлардан сүйініштен ғұмыр юлың өрелсін Изгі тілек үйрегімді бұ жырымда хисләрім Мені бәхетлі сен болғанға ұзақ ешеткейім Шын еректен ғұрурланып рәхмет дием әдием Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менім Шын еректен ғұрурланып рәхмет дием әдием Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менім Нәкті сен болғаның үшін қадірлі кішім менім Қадірлі кішім менім Ұзақ яшә